Assalamu alaikum muhterem millettaşlar. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız. Халқыбыз қайда гына яшәсә дә, телебезне, гырыф-гадәтләребезне саклауда байтак эшләр башкара. Алар белән сезне без дә таныштырып барырга тырышабыз. Бүгенге программада Татарлар тапшыруы Байкал күлендә. Татарстан, кичкенә Татарстан инде ул безнең. Бөтен кеше белән сөйләшеп, авыз тутырып татарча сөйләшүе үзе нәрсә тора инде. Шунысы бик инде, что татарча сөйләшеп була. Оралашабыз үз милләт кешеләр белән. Әрәкәй авылында иң күп китап укучыны тәбриклиләр. Китапларны укыйлар, әйтергә кирәк, бүгенге көндә татарча укыган безнең укучыларыбыз олы яшьтәге апалар, хавайлар һәм инде орта яшьләр. Ижауда театр елына багышланган чаралар. Узган ел театр булган, миңа йөргән кешеләр бик мактап сөйләделәр. Менә быел үземнең киләсем килде, карыйсым килде. Татар каргалысында хәйрия акциясе. Бу акция Россия буенча үтә. Бездә үзебезнең өлешебезне кертәсебез килде. Монда киләр сатарга киемнәр, уенчыклар һәм пешергән әйберләр. Мәскәүдә Марсель Сәлимҗановка багышланган күргәзмә. Безнең бөтен күргәзмә буенча аның әйткән сүзләре бүгенге көндә бик актуаль һәм алар безнең күргәзмәнең эпиграфы булып алынды. 1997 елда Бурятияда татар мәдәни үзәге оеша. 2005 елда ул Бурятия Республикасы төбәк милли мәдәни мөхтәрият итеп үзгәртелә. Бүген әлеге оешма шушы җирлектә яшәүче 7000 милләттәшебезне берләштереп, телебез, динебез, мәдәниятебез сагында тора. Халыклар дуслыгы йортында аларның үз бүлмәләре дә бар. Мөхтәриятның актив агзалары безнең белән очрашуга шунда җыелган иде. Тик иң элек юлыбызны данлыклы Байкал, Байкүлгә булган сәяхәттән башларбыз. Сүз Гөлия Садыйковага. Бурятия Республикасы табигатьнең иң матур җирендә урнашкан дисәк, бер дә ялгыш булмас. Монда калын тайгалар да, мул сулы елгалар да, биек таулар да, зур киң далалар да бар. Әмнә яныбызда хәзерге вакытта данлыклы Байкал күле, ягъни Бай күл җәйрәп ята. Байкүл Иркутск өлкәсе белән Бурятия Республикасы чигендә урнашкан, дөньяда иң тирән һәм чиста сулы күл, иң күп төче су чыганагы. Кыш көне дә тиз генә катмый, боз өстендә әле бары тик февраль аенда гына иркенләп йөрергә мөмкин. Байкал суы бик салкын, хәтта кызу җәй айларында да 9-10 градустан югары җылынмый. Шушы матур табигать кочагында без әлеге төбәкнең иң чибәр һәм уңган булган Татар кызы 2018 бәйгесе финалисты Әминә Хөснетдинова белән очраштык. Конкурска дип махсус тектергән күлмәген киеп килгән иде. Суык түгел, Себер салкыннарын исәпкә алып, мехтан эшләттем костюмны ди ул елмаеп. Конкурс Татар кызы в Бурятии был первый раз и прошел он очень хорошо вместе с праздником Сабантуй, где я победила. Очень рада, давно хотела съездить в Казань и съездила в Казань целых 2 раза. Посмотрела Казань, побыла на большой сцене, чему я Мин бик шат. Әминә Хөснетдинова, Бурятия Республикасы. Эльвира Туйгульдина, Пермь төбәге. Бәйгедә катнашкан өчен кызларга истәлеккә дипломнар тапшырыла. У меня было такое ощущение, что я приехала к себе домой, там все такое родное, и все разговаривают на татарском языке, там есть татарская кухня, и вот этого всего, то, что мне не хватало, сколько я живу здесь в Бурятии, вот это всего я получила. Әминә Хөснетдинованың нәсел тамырлары Татарстанга барып тоташа. Татар мөхтәрияте турында моннан 2 ел элек белми дә идем. Язмышыма бик рәхмәтле ди ул. Автономия — это не только как-то мое хобби или работа, это вообще это мое второе я. Татарской молодежи я хочу пожелать, чтобы они никогда не забывали свои корни и сохраняли их, чтобы через большое количество времени наш народ также сохранился. Бурятия Республикасы Татар милли мәдәни мөхтәрияте яшьләрне җәлеп итүгә зур көч куя. Биредә алар өлкәннәр белән бергә кулга-кул тотынып эшлиләр. Тәҗрибә туплау өчен бу менә дигән мөмкинлек. Шулай ук туган телне ишетү, аралашуда.
Әтелне белүчеләр күп монда. Татар үзәгенә нигез салучыларның берсе Рамазан Сиражиев белән сөйләшеп утыруга гына ни җитә. Биология фәннәре докторы, профессор, Бурятия Республикасының ат казанган фән эшлеклесе, Россия Федерациясе югары мәктәбенең ат казанган хезмәткәре. Бурятияга ул 1980 елда авыл хуҗалыгы академиясенә ветеринария факультетына укырга дип килә. Үзем Иркутск областында туган кеше. Әни, әти, бабайлар, әбиләр 36 елда Татарстандан, Әтнә районыннан, Куәм дигән авылдан монда Себергә сөрелгәннәр. Мансап дигән авылга. Аларны анда алып килеп ташлаганнар инде. Өйдә юк, бернәрсә дә юк. Алар землянкалар казганнар, ул землянкада халык торган инде. Бер бәләкәй землянкада 4 семья торган. Вот. Әтигә ул вакытта монда куылганга 8 яшь иде, әнигә 7 яшь иде. Гаиләдә 7нче бала булып туа, 4 кыз, 4 малай үсәләр. Авылда татарлар күп иде, ана телебездә аралаштык ди ул. Әби бабайлары, әти-әниләре җырлаган җырларда ярдәм иткән, кайберләрен утып та калган. Зима гүр булып йөргәндә, ни нуждалар күрмәдем, килә болыт ява яныгыр, истемдә бер күлмәгем. Килә болыт ява яныгыр, истемдә бер күлмәгем. Иха-хай дигән тавышка, казылар каша камышка. Җырларда да кеше язмышлары. Һәр кемнең үз гаилә тарихы. Нәсимә апаның әти-әниләре шулай ук Татарстаннан, үзе ул Бурятиядә туа. Фәймә апа Саба районыннан әтисен юллама буенча Кемеровага җибәрәләр. Бирегә кияүгә чыгып килә. Татар үзәгендә 1997 елдан. Кичкенә Татарстан инде ул безнең. Бөтен кеше белән сөйләшеп, авыз тутырып татарча сөйләшүе үзе нәрсә тора инде. Дус, бердәм, милләт өчен күңелләрен биреп эшлиләр. Казан белән элемтәләре нык. Бөтен дөнья татар конгрессы уздыручы чараларның үзәгендә алар. Әйтер сүзләре, фикерләре бар. В этот раз съезд булды Всемирного конгресса татар. Съезддан килдим, до августа яздым свое видение стратегии татарского мира. Но хочется же свой вклад внести. Она, значит, Всемирный конгресс как бы доработала, отправила. Яздым шулай, что киряк инде, и даже если съезд идет, молодежь киряк, муфтият киряк, что болды, бизнесменар киряк, какие-то площадки надо делать разные, все равно и обязательно нужно обучение. Кому-то разговорные речи, мастер-классы, даже если алар несколько, пусть укысын качан келялар Казанга. Собираем форум женщин, может, аларга нужны уже какие-то маркетинговые курсы новые, как продвигать продукты, как алар там создают свою сувенирную продукцию, Ак-Калфак, например. Вот, мне просто как менеджер проектов, мне как бы все-таки мне все время хочется дальше. Гүлия Садыкова, татарлар, Бурятия Республикасы. Халкыбызның мәдәни мирасын саклау, үстерүдә туган авырлыклар җитәрлек. Шуларның берсе татар китапларын укучылар саны көннән-көн кими бару. Әрәкәй авылында бу мәсьәләне төрле тематик конкурслар үткәреп хәл итәргә тырышалар. Күркәм гадәт буенча 2018 елның иң яхшы китап укучысын тәбрикләү тантанасы үтте. Анда авыл китапханәләре хезмәткәрләре һәм алдынгы китап укучылар катнашты. Кайберләре ел дәвамында 150 китап укыган икән. Урамда кыш һәм салкын, әйдә җылы һәм рәхәт. Кышкы озын кичләрдә китап укудан да күңелле эш табып була микән? Мичкә сыенып утырып, әллә нинди вакыйгаларга чумасың. Әкият каһарманнары, галәм киңлекләре, сәяхәтләр һәм мөгъҗизалар. Әрәкәй авылында узган ел китабы укучысы 2018 конкурсында катнашучыларга бу хисләр яхшы таныш. Кыш көннәрендә аларның кайберләре 60лап китап укый икән. Монда күчеп килгәч, кызым, Акбашка библиотека бар икәнен белгәч, беренче көннән дә йөри башладым китап укырга. Мин вообще яратам китап укырга татарчаны. Елга ничә китап укыганы шартлаганым юк. Мин китап алсам, уннар китап алам. Бер рәттән. Алар ике атна эчендә укып бетерергә кирәк. Укырга яратам мин. Төнне йоклый алмыйм, төнне торып китап укыйм. Интернет, планшет һәм кәрәзле телефоннар заманында балаларны китап укуга җәлеп итү бик авыр. Шуңа да китапханә хезмәткәрләре төрле ярышлар, остаханәләр һәм кызыклы шәхесләр белән очрашулар оештыра. Балалар быел бик күп йөрий, но китап алырга нык кызыкмыйлар. Шуңа күрә без аларга менә шундый мастер-класслар эшләргә тырышабыз, уеннар, терсә инде мероприятиеләрне күп итеп
тырышабыз эшләргә, шуның белән генә безнең балалар китапка интересоваться итеп, шай китап алырга тырышалар. Россия төбәкләрендәге китапханәләрне яңа китаплар белән тәэмин итүдә Татарстан Республикасы бик зур эш башкара. Соңгы елларда гына Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллеге ярдәме белән Бөтендөнья Татар конгрессы милли китапханә һәм мәдәният министрлыгыннан китаплар кайтарылды. Әрәкәй милли комплексы татар китаплары саны буенча Свердлов өлкәсендә беренче урында. 2018 елда 3000-гә якын китап китерелде Татарстаннан, һәм менә шу китаплар алар безнең китапханәләр буенча бүленеп бирелде. Күп түгел, конечно, но юк та түгел. Бар, Аллага шөкер. Монда яңадан-яңа әсәрләр бар, төрлечә китапларны укыйлар. Ну, әйтергә кирәк, бүгенге көндә татарча укыган безнең укучыларыбыз олы яшьтәге апалар, хавайлар һәм инде орта яшьләр. Әрәкәй милли мәдәни комплексында клублар һәм иҗади коллективлардан тыш 10 китапханә дә бар. Шуларның 6-сы Түбән Сирга районындагы авылларда. Иң яхшы укучылар төрле яшьтәге 3 категорияда һәм 2 номинациядә билгеләнә. Көндәлек матбугат һәм татар нәфис әдәбиятын яратучы. Нәтиҗәләр шуны күрсәтте. Яшьләр журналлар, детективлар һәм фантастика укый, әлкәннәр нәфис әдәбиятка өстенлек бирә. Һәр китап яратучыга рәхмәт хаты һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Китап сөючеләрне тәбрикләү чын бәйрәмгә әверелде. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа Гасыр каналында Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Ижауда театр елына багышланган чаралар. Узган ел театр булган, миңа йөргән кешеләр бик мактап сөйләделәр. Менә быел үземнең киләсем килде, карыйсым килде. Татар Каргалысында хәйрия акциясе. Бу акция Россия буенча үтә. Бездә үзебезнең өлешебезне кертәсебез килде. Монда килдәр сатарга киемләр, уенчыклар һәм пешергән әйберләр. Мәскәүдә Марсель Сәлимҗановка багышланган күргәзмә. Безнең бөтен күргәзмә буенча аның әйткән сүзләре бүгенге көндә бик актуаль һәм алар безнең күргәзмәнең эпиграфы булып алынды. Кайгылы хәбәр. Бүген татар халкының легендар җырчысы Илһам Гыйлметдин улы Шакиров вафат. Күпләр яратып тыңлаган моң иясе якыннарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Урыны оҗмахта булсын. Әдәбият яратучылар файда татар китаплары сайлый. Театр елын ачу тантанасына килгән халык залдан урын алып калырга ашыга. Әдипләр исә узган елга йомгак ясый, бу елга планнар кыра. Удмуртияның каләм тибрәтүчеләрен хәзер Гөлфия Исхакова җитәкли. Тулырак үз хәбәрчеләребез язмасында. Әдәбият яратучылар файда татар китаплары сайлый. Театр елын ачу тантанасына килгән халык залдан урын алып калырга ашыга. Әдипләр исә узып баручы елга йомгак ясый, киләсенә планнар кыра. Удмуртияның каләм тибрәтүчеләрен хәзер Гөлфия Исхакова җитәкли. Ринат Батталовның китабы Казанда басылырга тиеш дип китәбез инде менә 19 елда. Гымран Сафинның китабы юбилейына әле чыкмады бит аның. Бөтен шигырьләрне, хикәяләрне бергә туплап, инде үзара бергә җыелып, шулай китапта бастырып карарга исәп бар. Иҗатлары вакыт тарафыннан сыналып, әдәбиятта үз урынын яулаганнар сафы быел сирәгәйде. Мәгәр һәвәскәр шагыйрьләр җитәрлек, алар да нәшр ителү турында хыяллана. Күбесе өлкән буын, яшьләр әдәбият ишеген шакырга ашыкмый. Бу безнең өчен бик актуаль проблема, бик кирәк проблема. Чөнки Татарстанның читтә яшәүче татарларга үзләренең талантларын үстерү кирәк. Булган талантларны тарту, ачу, аларга үзләренең китапларын чыгарырга ярдәм итү һәм аларга үзләренең әдәби осталыкларын камилләштерергә ярдәм итү. Шатлыкларны ике итә белә, кайгыларның ала яртысын. Сәерлеген белмим, тик шагыйрь бу, йөрәк белән яза, бары шул.
Шара йөрәк белән язылганнарны яңратудан башлана. Тамашачы гам белән тыңлый. Быел юбилейларын билгеләп үтүче әдипләр Шихабетдин Садыйков, Гыймран Сафинны зурлыйлар. Сәхнә декорацияның кызыклыгы белән шаккатыра. Шулпан үзешчән театр артистлары гримнан үз чиратларын көтә. Халык хәзер алар куйган пьесаларны көтеп ала. 2014 елдан алып Идел йорт фестивалендә катнашып киләләр. Узган ел Флорид Бүләковның әбиләргә тагын ни җитми әсәрен куйсылар. Быел сәхнәдә Наил Гаетбаевның Оты барның дәрте бар моңсу комедиясе. Узган ел театр булган миңа йөргән кешеләр бик мактап сөйләделәр. Менә быел үземнең киләсем килде, карысым килде, театр карарга дип килдем. Юк, беләсең, син юри аңлашасың. Атны кая куйдың? Рольләрне башкаручыларның барысы да хәвәскәрләр, төрле һөнәр ияләре, кайсылары лаеклы ялда, әмма барысы да театр сәнгатенә мөккибәннәр. Режиссерлары Рафилә Расулова декорацияга килгәндә бар танышларын аякка бастыра. От дирбияләре һәм тәгәрмәчләрне шулай ук театр яратучы милләттәшләребез биреп тора. 2019 елга униятләр белән уртаклашалар. Шәһәр, район, авыл үзешчәннәрен җыеп театр фестивале уздырасылары килә. Максат нинди? Менә минем үземнең хәзер башка шәһәрләрдә теләкләр бар, башка шәһәрләрдә әйтәләр. Бездә оештыручы юк, җитәкче юк дип, яки пьесалар куярга юк диләр алар. Шуңа күрә үземнең дә булышасы килә инде, чөнки безгә Казан бик булыша хәзер. Менә хәзер тагы әйтеп үтәсем килә әле Татар конгрессы шушы араларда тагы остахана 2нче елга инде монысы үзешчән театрларның режиссерларына остахана уздырачак, инде төбәкләрдән җыялар. Шуңа күрә үзем алган белемне Удмуртиядагы район шәһәр авылларына да бирәсем килә. Әмнә киләсе елда Идел йорт фестивалендә катнашулары икеле профессионаллар һәм халык исемен яулаган театрлар белән бер баскычка куеп бәя бирү дөрес түгел дип исәплиләр. Шулпан театры оешканга бары 5 ел һәм ул үзешчәннәр дәрт тырышлыгы белән эшләп килә. Чит төбәктә алар өчен шартлар да Татарстанныкы белән чагыштырырлык дәрәҗәдә түгел. Милли оешмалар һәм аерым милләтпәрвәрләр генә булыша. Үзешчәннәр булгач, театр елына да артык өметләр багламыйлар. Ижодан Фәнзилә Зиятдинова, Татарлар тапшыруы. Хәйриячелек күңел эше. Безнең халыкта изгелек эшлә дә суга салдылар. Авыр хәлдә калучыларга ярдәм кулын сузарга өйрәтүче төрле чаралар бар. Шуларның берсе Оренбург өлкәсенең татар каргалысы мөселманнары оештырган хәйрия акциясе. Игелекле эшнең иртәсе киче юк. Мөселманнар оештырган ярминка 5нче тапкыр уздырыла. Алдагылары мохтаҗ булган җирле гаиләләр өчен булса, бу юлы оештыручылар Россия буенча үткәрелгәненә кушылалар. Хәйриячелекне финанс яктан гына бәяләү дөрес түгел. Һәр игелекле гамәлнең үз тарихы, үз нәтиҗәсе бар. Бу хәйриячелек акциясе без аны Уфада яшәгән 32 яшьлек Эльвира Гимнетдинова белән Сургутта яшәгән 3 яшьлек Абдулла өчен әзерләдек. Бу акция Россия буенча үтә. Бездә үзебезнең өлешебезне кертәсебез килде. Монда әпкилләр сатарга киемнәр, уенчыклар һәм пешергән әйберләр. Хәйрия, игелек, изгелек сүзе. Хәйриячелек шәфкатьлелек алып килә. Безнең гаиләдә кичкенәдән рәхим, шәфкатьле булырга, яхшылык кылырга үгетлиләр. Шуңа күрә дә үз яхшылыгың үзеңә кайтуын белеп үсәбез. Бу бик үтемле тормыш фәлсәфәсе. Тирә-яктагыларга ярдәм күрсәтү һәм игелекле гамәлләр кылу. Ярминканың максаты да балаларда ярдәм итү сыйфатларын тәрбияләү, дип сөйләде оештыручылар. В ходе гараж-сейла дети учатся покупать, продавать. Для них это все в форме игры. Это очень полезно для детей. И, конечно, важная составляющая – это что детей приучать к благотворительности, к щедрости, чтобы они делились своими игрушками. Это большую пользу приносит детям. Бу акцияда катнашучыларның күпчелеге үзләре дә ишле гаиләләрдән. Димәк, без игелекле эшләрне аеруча күп башкарырга, мохтаҗларга җан җылысын, матди ярдәмне кызганмаска тиешбез дип саныйлар. На благотворительность внучкам белән алып килдек на вязаные пинетки, книжки, берәүгә кирәксә игрушки, балага менә нинди нихәтле сумма булса да шул отправим алаберса благотворительность. Теге нуждающимся кемгә на лечение. Без менә шушы кафе исеменнән үзебезнең өлешебезне кертергә булдык. Менә эш пишмак,
самса. Абуинде осталык белән бергә матурлык тудыру теләге. Тәмтемнарны кызлар үзләре эшләп карый. Ярминкадан барысы да канәгать калган. Мин абаддан калдым. Мин бал алдым, әби белән чәй эчәм. Әйе, һәркем үз теләгәнен сайлый. Балалар күбрәк уенчыкларга өстенлек бирсә, олылар сабыйларны рухи яктан кайгыртты. Оештыручылар исә инана, чираттагы хәйриячелек язмышы, ул яшь буынның изге гамәлләр башкарганда юмартлык күрсәтү теләге ихтыяҗыннан тора. Мондай күләмдәге акциялар ел дәвамында да оештырылыр дип планлаштыралар. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Татарлар. Мәскәү каласының театр сөючеләре өчен 2019 ел кызыклы һәм үзенчәлекле башланып китте. Алексей Бахрушин исемендәге Үзәк театр музеенда Марсель Сәлимҗановның тормышына һәм иҗатына багышланган күргәзмә ачылды. Анда аның фотосурәтләре, язмалары, ул куйган спектакльләрдән костюмнар һәм реквизит, видео язмалар урын алган. Быел Марсель Сәлимҗановка 85 яшь тулган булыр иде. Федерация башкаласыннан безнең репортаж. Кичке Мәскәү утларында Бахрушин утары үзенә тартып тора. Башкаланың танылган театр музее Мәскәүнең аръягында 1896 елда төзелгән. Һәм шуннан бирле бөтен илнең иң кыйммәтле театр экспонатларын саклау урыны булып тора. Его надо было слышать. Его надо было видеть. С ним надо было общаться. Бу юлы музей бинасында легендар татар режиссеры Марсель Сәлимҗановка багышланган экспозиция урнаштырылды. Ул Марсель Сәлимҗанов театры дип аталады. Россиядә театр елы дип игълан ителүгә Башкала үзәгендә татар режиссеры турында экспозиция ачылу символик мәгънәгә ия. Ул минем өчен, мәсәлән, шәхсән минем өчен кадерле кешеләрнең иң берсе. Ә инде театрга килгәндә, гомумән театрга килгәндә, труппа өчен, чөнки да бүгенге көнгә хәтле труппада аның укытучылары, аның укучылары, аның шәкертләре, артистлар эшли, алар аны хәтерлиләр. Марсель Сәлимҗанов үзенчәлекле режиссер иде. 36 ел дәвамында Сәлимҗанов Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрын җитәкләде. Күргәзмә ачылышына җыелучылар Сәлимҗановның милли драматургия үсешенә керткән өлеше бик зур булуы турында сөйләделәр. Режиссерлар алар язарга яратмый, мемуарлар да калдырмыйлар. Шуңа күрә дә без Марсель Хакимовичның төрле вакытларда рәссамнәргә, журналистларга биргән интервьюларында һәм төрле чараларда сөйләгән чыгышларынан алдык һәм безнең бөтен күргәзмә буенча аның әйткән сүзләре бүгенге көндә бик актуаль һәм алар безнең күргәзмәнең эпиграфы булып алынды. Марсель Сәлимҗановның режиссерлык карашы аркасында татарларда Ринат Таҗетдинов, Нәҗибә Ихсанова, Равил Шәрәфиев, Әсгар Шакиров кебек театр йолдызлары бар. Наил Дунаев күргәзмәдә экспозицияның бер фотосурәтендә үзләрен күргәч, барысы да яшь булган вакытны искә алды. Иң мөһиме, аңа озак еллар бөек татар режиссеры белән эшләү бәхете насыйп булды. Мин аның белән күп мәртәбә рольләр уйнаган кеше һәм күп мәртәбә тормышта ял иткән кеше, бергә гомер үткәргән кеше. Мин аның ял вакытында спектакльне ничек итеп тудырганын күрә идем. Ул спектакльне башка режиссерлардан аермалы буларак дип әйтимме, спектакльне ул башында уже спектакльне куеп килә иде сезон ачылганчы. Чөнки ял иткән вакытта аның карап, иделгә, нократка, вяткага карап утырып, уйлавы уланда уйланып утырган түгел, спектакльне иҗат итә иде, минемчә. Режиссер төрле жанрдагы 100дән артык спектакль куйды. 1979 елда Әлдермештән Әлмәндәр спектакле өчен драматург Туфан Миннуллин, режиссер Марсель Сәлимҗанов һәм төп рольне башкаручы Шәүкәт Бектемиров Станиславский исемендәге РСФСРның дәүләт премиясына лаек булдылар. Әлеге спектакльнең уңышы хакында аның 30 ел дәвамында Камал театры сәхнәсендә куелуы да сөйли. Без беренче чиратта Марсель Хакимовичның иҗатын ретроспектив рәвештә күрсәтергә булды. Аның иҗатының үсешен спектакльләрдә беренче чиратта. Шуңа күрә дә без монда актерларның төрле рольләрдә
фоторәсемнәре, спектакльләрдән үзекләр, шулай ук монда инде беренче чиратта аның кухнясы дибез, спектакльнең әзерләү процессы, рәссам белән эшләгән моментлары, шуңа күрә дә безнең монда эскизлар бар уникаль. Беренче чиратта Кырлай, иң беренче спектакле аның 62 елда Татар театрына куйган диплом спектакле, ул Котырган акчалар Островскийның. Талантлы кеше бөтен җирдә дә талантлы. Марсель Сәлимҗанов шахмат уйный, профессиональ фехтовальщик була. Әлеге күргәзмә нәкъ менә режиссерның күп кырлылыгы хакында сөйли. Эта фигура значима для всего нашего театра российского и, конечно, безусловно, для национального татарского театра. Тот прочный фундамент творческих традиций, который он заложил в театре Камала, сегодня мы видим в плодотворном, успешном воплощении сегодняшней деятельности этого театра. И спектакли последних лет только подтверждают то, что те идеи, те традиции, которые закладывал Марсель Сәлимжанов в театре Камала, они действительно стали прочной традицией. Марсель Сәлимҗанов театры күргәзмәсе үз эшен 10 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Ләйсәнә Садретдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Һәр туган көн сезгә сөенечле хәбәрләр генә алып килсен. Сау булыгыз.